Мәхсум Гәрәев белән Рифат Сәләхне очраттым мин Татмедиа каршында. Нишләп йөрисез бергә? Нинди җилләр бергәсен ташлады дип әйтим әле. İcat turunda сөйләшеп йөрибез. Иҗат турында гына моны. İcat укышларыбыз турында фикер алышабыз, нәрсәләр язабыз. Шулар турында бер-беребезгә менә китаплар бүләк итәбез. Китаплар, бу нинди китап? Бу нинди китап? Бу сез мәллә? Кимсең бу? Бу минем 80 еллыгым уңайыннан чыгарылган юмор китабым. Рифат менә үзенең китабын кертте. Әйе. Шуяннан әйтеп менә мин аңа китабына бүләк кенәккән дә бүләк белән җавап биреп менә шушы китапны мин аңа бирәм. Бу китапта нәрсәләр бар? Хикмәтләр бардыр инде монда бит. Мәхсум Гәрәев дип әйтик әле сезгә. Бу китапта мин үз гомеремдә журналист булып эшләгәндә 39 илнең журналистлары белән эшләдем. Әйе. Монда татар халкының тапкыр сүзләре белән бергә менә шул башка илләрдә нинди мәкаләләр, нинди анекдотлар, нинди кызыклы хәлләр Барысында шушында тупланган. Түкми чәчми. Бу бөтен дөнья күләмендә. Син өйрәнәсеңме Мәхсум Гәрәевтән нәрсәгә булса да? Улым дип әйтим әле. Алга таба барасыңмы син? Мәхсум Гәрәев нәрсәгә өйрәтә сине? Шигырьләр язасыңмы? Birinci şiratta o bizne ziyalılık gayret edip ettirdim. Çünkü Şoyma? bizimle türlü orunlarda ders edip tutarga, nindi söz söylerge, yani o big zor gaylim, kaysi şerge barga şimdi söz ettirge diyen ibirde o big zor gaylim. Әйе. Хәзер киттегезме нигә? Кремльгә ашарга нигә? Мин Кремльгә Аласмысың җегетне дә? Кабинет министры. Кабинет министрга аласмы җегетне дә ашарга? Теләгә булса. Әйдә, киттегезме икәү бергә? Ярый, мин сезне артыгыздан зата барам. Пока-пока. Матур гына.